Моңарчы югалганнарда. Итанны күрдегезме? Ул ярга таба китте. Монда кемдер көрәшкән шикелле. Минемчә аларны урлаганнар. Әгәр миңа иярүдән туктамасагыз, аларның берсен үтерәчәкмен. Монда, Джек. Джек кайда? Ул монда. Безгә табиб кирәк. Әнә ул. Эй, Джек, монда. Нәрсә булды? Джек, Табиб. Клэр, ул исәнме? Нәрсә булды? Ул тәртиптәме? Барсы да әйбәтме? Аны кайдан таптылар? Төньякка бер чакрым. Ул аңында идеме? Әйе, аннары югалтты. Ул берәр нәрсә әйттеме? Ул яралымы? Ул тәртиптәме? Сулыймы? Барыгыз да китеп торыгыз. Аңа һава кирәк. Уолт, китеп тор. Клэр, мине ишетәсеңме? Уян. Клэр. Клэр. Уян. Эй. Барсы да тәртиптә. Клэр. Тыңла әле, барсы да әйбәт. Барсы да тәртиптә. Клэр. Клэр. Син иминлектә. сез кем? Сез кемнәр? Сез кемнәр ул? Югалганнар. Аңламыйм. Мин бер нинди итанны белмим. Хәтерләмим. Берегезне дә хәтерләмим. Буларны хәтерләмим. Нәрсә хәтерлисең? Мин очкышта идем. Сиднейдан Лос-Анджелеска очтым. Клэр. Без барыбыз да шул очкышта идек. Ул монда бу утрауга җимерелеп төште. Бу бер ай элек диярлек булды. Юк, мин бит Синең балаң тәртиптә, ул кибенде. Барсы да әйбәт. Аңлыйсыңмы? Ләкин бер ай вакыт үткән булса, нигә безне коткарырга килмәделәр? Синеңчә нәрсә булды? Мин белмим. Ул тәртиптәме? Хатын-кыз. Минемчә, әйе. Ә бала? Бала тәртиптә дип ышанам. Ул качкан дип уйлыйсызмы? Мин синең кебек белән бул. Ләкин ул каян килде? Без бит тикшереп чыктык. Бер нәрсә дә тапмадык диярлек. Ул Итанны хәтерләми, чөнки ул беркемне дә хәтерләми. Ул кеше аны 2 атна джунглида тотты, һәм ул аны оныттымы? Күргәнеңчә. Сезнеңчә ул якындамы? Юк дип телим.